Китап укучылар эш өстәленә тагын бер яңа басма өстәлде. Татарстан китап нәшриятында басылып чыккан әлеге китап нәрсә турында, кемнәргә тәгаенләнгән? Хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов әлеге һәм башка сораулар белән китапның авторына, китап бастыруда катнашучыларга мөрәҗәгать итте. 231 битлек әлеге саллы гына басманың авторы Казан федераль университеты профессоры, педагогика фәннәре докторы, Россия табигать фәннәре академиясе академигы Җәүдәт Хөсәенов. Бу китапка карата фикерләремне интернетка куйдым мин. Алар афоризмнар рәвешендә барлыкка килделәр һәм алар үзләренең укучыларын таптылар. Алар бәя ала башладылар һәм аларның бәясе нигезендә мин рухландым һәм әйтеләсе сүзем «Чишмә челтәренә тиң» дигән китапны бастырып чыгарырга мөмкинчелек туды миңа. Гомере буе гаделлек эзләгән, намус, вөҗдан тәгълиматларына тугры калган Җәүдәт Абдулла улы гаҗәпләндерде мине, дөресрәге сокландырды. Никадәр зур эш башкарылган, дип сүзен башлады китапка кереш сүз язган Алмаз Хәмзин. Ул аны шундый итеп төзегән, менә афоризмнарны китабын бер утырып кына укып бетереп булмый, аны бик нык эчкә сеңдерергә дә кирәк. Ул бик бик мәгънәле сүзләр анда бит. Беләсеңме нәрсә, шунысы кызык миңа. Шул афоризмнарда җавап бар. Сәхнә артисты түбән дәрәҗәгә төшсә, аңарда маймыллану башлана. Ничек, килешәсеңме? Бу бит минем өчен, бу бит бу табыш бу. Бик тә төпле фикерләр. Анда бик күп ул монда. Җәүдәт Абдулла улы Хөсәенов бөтен яшәеше, бөтен эшчәнлеге белән яшь буынга рухи, әхлакый тәрбия бирү үрнәге булып тора. Китапның кыйммәте шунда. Мин үзем кулъязманы кулга алуга ук, эх, мин әйтәм, нишләп мин укыган вакытта, мин көллияттә, мин университетта укыган вакытта шушындый китаплар булмаган икән дигән фикер килде башыма. Шуннан инде һәрберсен укыйм, редакциялим бит инде. Ай, мин әйтәм, мин дөрес яшим икән дип куанып куям кайберсенә, кайберсенә инде. Мин бит дөрес ишетмим икән, миңа үзгәрергә кирәк дип шулай үземә редактор буларак кына түгел, ә шәхес буларак үземә кирәкле сыйфатларны алып бардым. Чыннан да бу бик зур тәҗрибә туплагандай булдым инде. Китап 21 бүлектән тора һәм анда авторның күп еллар дәвамында интернетта дөнья күргән һәм моңарчы матбугатта басылмаган 6000-нән артык афоризмнары, әйтемнәре, фәлсәфи, кызыклы фикерләре, хикмәтле һәм канатлы сүзләре туплап бирелгән. Соңгы елларда без клипик хәтер дибез. Шулай бит кыска гына җөмләләрне истә калдырырга яратабыз. Язучы менә шушы җөмләләрне тотып ала белгән. Аның безнең вазгыятькә кагылышлыларын сайлап алган һәм шул ук вакытта ул татар халык мәкальләренә хас булган ритмны, рифманы саклаган. Бу мәкальләр алар киңәш тә, шул ук вакытта кисәтү дә, шул ук вакытта тәҗрибә уртаклашу да һәм шул ук вакытта телнең матурлыгын күрсәтүче шушындый хикмәтле сүзтезмәләр дә. Әлеге басма җыентык һәр гаиләнең мәктәпкәчә һәм мәктәп учреждениеләре, югары уку йортларында эшләүче хезмәткәрләр өстәлендә файдалы китапларның берсе булыр дигән теләктә калабыз, диелә китапның кереш сүзендә. Фәннур Хәсәнов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.